Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Бүгін атнаның иң бәрәкәтле җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Химияны фәннең шигърияте диләр. Монда бөтен нәрсә дә рөхсәт ителә, ләкин һәр вакытта төгәл исәп-хисап булырга тиеш. Бүген без студиягә Россиядә генә түгел, бөтен дөнья күләмендә танылу алган химикларыбызның берсен чакырдык. Исмәгыйлов Зинфир Рәшит улы 1947 елның 15 октябрендә Башкортстанның Нуриман районы Байгилдә авылында туа. Урта мәктәптән соң Новосибирский дәүләт университетын тәмамлый. Аннары СССР Фәннәр академиясының Себер бүлегендәге Катализ институтында фәнни хезмәткәр булып эшли. Новосибирский университетында укытучы, деканның беренче урынбасары була. Докторлык диссертациясын яклый. Казакстан, Франция һәм Америка Кушма Штатлары университетларында укыта. 2015 елдан башлап бүгенгәчә Россия Фәннәр академиясының Себер бүлегендәге институтны җитәкли. 1000нән артык фәнни мәкалә һәм 60лап уйлап табуның авторы. Химик фәннәр докторы, академик, Коптик исемендәге дәүләт һәм глобаль энергия халыкара энергетика премиялары лауреаты. Россиянең атказанган фән эшлеклесе. Hayırlı gün Зинфир әфәнде. Hayırlı gün. Вакыт тауып, ул башыгызны кичитеп студияга килү өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Икенчедән, менә шундый улы кешенең, дөнья күләмендә танылган кешенең аның кичкенә чагында булгандыр бит инде. Менә шул турыда әзрәк сөйләп китсәгез иде. Безнең гаиләдә 6 бала булды. Әткәй безнең укытучы, мәктәп директоры булып эшләде. Әниебез ул да укытучы иде, ул башлангыч классларда укытты. Шулай болашактан мәктәп тирәсендә булгач, болашактан бик күп китаплар укыгач, шуңа бәлки без чыкканбыздыр. Bütün туганнар мәктәптән укып зур кешеләр булып киттеләр. Шуны әйтәсе килә, бүгенге көндә аны күп кешегә аңлатып да булмый инде. Без ярты гомерне үткәргән идек библиотекада. Китап укыбыймы? Китап укып, әйе. Шуны әйтәсе килә, ул вакытта электричество юк бит. Җиделе лампа. Яктысында гына име? Керосин лампочкасы. Әниләр сүгәләр күзегезне бетерәсез дип инде. Әйе. Ләкин дә шул еллар бәлки биргәннәрдер шуңа уку, билем алу дәрте биргәннәр. Шулай дип. Авыл баласына барыбер дә химия ул аңлашыла инде. Колхоз рәисе булса, авыл хуҗалыгы белгече булса, яки укытучы булса да аңлыйм. Ләкин менә химия фәнне каян башланды сезнең? Укытучыгыздан килдеме ул сезнең мәхәббәт химия фәненә? Ул вакытта берничә бик кызык китаплар укыган идем шул химия турында. Шуннан соң инде университетка кергәндә, университетта инде туп-туры бардым химияга. Туп-туры. Бөтен караганда мөмкинчелек бар математикага кергән, физикага кергән, ләкин без бер иптәш белән киттек Новосибирский университетына. Һәм мин химияга бирдем документларны. Шуннан башланып китте дигәндә бөтен дөнья. Галимнәр күп, бүген бигрәк тә инде фән кандидатлары да җитәрлек, докторлар да җитәрлек, ләкин аларның фән белән практика арасындагы элемтәләре бик юк күп очракта. Менә безнең шуның өчен сүгәләрдә инде фәнебез безнең алга киткән, ләкин практикага, тормышка кертелмәгәннәре күп дип. Менә сезнең очракта бу бит инде бик гамәли фән, дөньяга кирәк фән. Менә бу бөтен мөмкинлекләрдә файдаланыламы бүген сезнең өлкәдә менә бу белемнәрегез? Аны кыска гына әйтеп булмый бит инде. Менә кыска гына әйтеп булмый ни өчен дисәгез, шул бөтен химия, аның бөтен сүзе химия. Туп-туры караганда химияның бик төп тармаклары бар. Аны менә даже китаплар, журналлар безнең зур библиотекада анда меңләп китаплар, меңләп журналлар
Шулардың барысында әйтеп болмай, бұл бүгінгі фундаментальный химия, мұнсы прикладной химия. Шоң енді бүгінгі күнде бір көп өзгерішлер бар, көп дүния тұрында білесіз енді бүтін нәрселер екен. Ләкин де шуны да сізге менің ойлау бойынша мұғайын уңыш фәнді, химия фәнді уңыш 50%. Бүгін шулай бейтерге болайын. Сіз өзіңіздің көзіңізден шулай бейтересіз, дейме? Шулай. Міне біз бары бірді қайыр киген киімлерімізді алсақ та, ашаған ризықларымызды алсақ та, ял етуімізді алсақ та, көңіл ашуларын алсақ та химиясыз болмай. Зорлап алғандайын химия. Тағын нендей перспектива күтірген мүмкін біздің? Сіз бұл өлкәдегі химик болаrak айтсаңыз еді. Яңа материаллар, яңа полимерлар, яңа мәдделер табу келесі 15-20 жылда болашақ. Шундан соң бар бетінде яңа термин яшел химия деген. Яшел химия, бұл түсіңін еткенде фән нешік біздің дүниеде өскен ағашлар, өскен өлеңдерден нешік жаңа мәдделер есіл. Ол яшел химия деп атала. Химия негізінде сауын dey ме? Файдалануына тұғы, біз ағын былай да файланабыз бетін? Ләкин мұна өсімліктерден яңа дұрулар табу, шыннан соң яңа өсімліктер өстіріл. Барсы да химияда келе. Менделеев заманында нефтні яғу ол мешіне ақша білен жағуға тең деп еткен, еме? Biz indаны әлбәттә яқмайбыз бүгін мешке нефтіне, ләкин біз аны сатабыз. Бик арзанғана да етеміз, біздің күзіліктен қарағанда енді. Көмір білен де шулай yok бүгін қазір, еме? Ләкин Менделеевнің көмір турында еткен сөзі бар. Ол нефтке қарағанда да нәзақаттылырақ деген, емшағырақ деген, еме? Шуңа көре біз бұл өлкәдә байлығыбызны әрәм-шәрәм етмейбіз ме бүгін? Біз шкәртмейші, сату білән, менә шул не білән шығылданып. Bu düşünün etkende bir katı sırrı. Niçin deseniz, bugün bizim ilde min hazırlıkında 12 yıl Kumur İnstitutu'ndan direktör bulup işleyim. Bütün alınan baylıkını ya biz Kumur'da yandırırız, elektrичество ясау үшін я сатабыз. Мұна біздің илден сатыла бүгін Россиядан ұқтағы еткенде 50 миллион тонна көмір. Көп мен сөйлесем де, көп мен күресем де, көмір генералдарын аңнатып болмай. Жандырып болмай алар, не? Жоқ. Жандырып болмай. Нешін десең, олар айталар. Мен қазып алам да көмірні. Тезгіне ақшаға үйлендірем. Илтіп сатам да, ақшаға үйлендірем да, екінші байлыққа кете. Көмірден ясырға мүмкін 100 продукт. 100-ден артық продукт десіп бұла. Шуңа білмеймін, бәлкі келесі жылдарда өзгеріш болады. Сіз мұны бір әңгімеңізде былай беткенсіз. Біздің шынында біздің елдегі көмір предприятияларының көбісі шақси қолларда бетінде, шақси предприятиялар алар, еме? Шуңа көре алар білән ортақ тіл табу, міне сіз еткенше, аларны көндіру, міне бұл ұтышлырақ барына ауырырақтыр. Міне Қытайда хал екіншірек деп білем мен. İkinci türlüğe yetkende bütün kömür endüstrisi bizim şahsi. Hükümet kızgınışka karşı hükümet özünün nişkine çıkayında özünün tüp baylıklarını bilsin, buna şahsi kullarga bergen, şuna qaytarıp, tegilerine güç taba almay hükümet. Qaytarıp alırga. Şunda şu problema var.
Менә углекислый газ, карбон газы дип әйтәбез инде. Торган сайын арта бит инде. Без һәр шаң сугабыз инде бөтен дөнья белән сулар кавабыз пычранды дибез. Озон тишеге барлык зурайганнан зурая дип әйтәбез. Менә монда нинди перспектива күрәсез сез менә бу өлкәдәге белгеч буларак? Үзегез әйттегез инде, бу өлкәдә бик күп дискуссиялар барсалар, шулай уңай эшләгән кешеләр дә бар, каршы эшләгән кешеләр дә бар. Шуңа минем уй буенча бүгенге көндә әле күптән түгел генә бик зур обзор статьясы бастырып чыктым. Минем аңлау шулай. Бу углекислый газ аны мөмкин эшкәртергә, аны мөмкин эшкәртеп яңа байлык табырга. Шулай минем. Һәм ул мөмкин эш дип саныйсыз, әйе? Әйе, мөмкин, әйе. Һәм дәлилләп күрсәтәсез ничә икәнлеген. Әйе. Тәнкыйтьләү генә түгел, юлын да күрсәтәсез. Әйе. Шулай. Халыкара проектларыгыз күп булганлыгын беләм мин. Бу вазгыятькә кадәр име? Менә бу вазгыяттан соң, бу хәлләрдән соң юллар ябылды дип ябылмадымы? Бу эшчәнлеккә. Күбилләр җапты юллардан. Галимнәргә дә хәтта. Галимнәр, әйе. Бар әйтик, адәм кылышлы галимнәр. Алар белән без сөйләшәбез, алышабыз информацияны. Үзара элемтә бар инде. Дәүләтләр дәрәҗәсендә булмаса да. Әйе. Икенче яктан караганда, нәрсә әйтәсең, дөнья шулай курылган, анда ахмак галимнәр дә бар. Алар шул хәлләр чыккач, хәзер безгә бик нык каршы чыктылар. Шундай нигә кушылып китәләр име? Әйе, шуңа кушылып, безгә каршы сөйләп, безгә тәнкыйть ясап, шулай. Нефтнең дә теге кый булса да бит җир астында күп булса да, аның кайчан булса бер бетүе мөмкин име? Газның да шулай ук, менә без бүген сатавын сатабыз хәзер, ләкин аның да шие булырга мөмкин. Нинди перспектива көтә, нинди киләчәк көтә кешелекне? Ягулык өлкәсендә. Водород, мәсәлән, шул водород ягулыгы. Не беләсез бит инде бүгенге информация буенча нефть бер тан 50 елга ишетәр, шуннан соң күмер әйтәләр инде 100 ел запасы бар тагын. Запасы бар. Шуннан соң бүтән фән кешеләр, физиклар, химиклар уйлыйлар инде ничек водород ясарга. Водородның аның кысканы әйткәндә 15 мөмкинчелеге бар. Сулы бар, төрле суллар бар, әйме? Әйе. Водород мөмкин су белән күмертән ясарга, я водород мөмкин метан, безнең газдан ясарга. Шуңа монда иң як перспектива, да. Әлбәттә, водород булачак. Телебизме? Әйе. Ул бүген дөньяда бар бугай инде, башлаучылар бар. Мәсәлән, шул Америка Кушма Штатларында да водород белән йөрүче, водород кулланучы бар инде, күп илләрдә бар водород. Автомобильләрдә йөртәм. Оннан соң мин Кытайда күрдем, андый водород йөртәтен торган автомобильләр. Димәк, ерак перспектива түгел инде бу, якын тора безгә, әйме? Минең уй буенча водород 15 елда булачак, бәлки 50% бөтен җиһанда, тормышта. Әйе. Зинфир әфәнде, менә без сез белән сөйләшеп утырабыз. Сез дөнья күләмендә бүләк алганда да, үзегезгә тапшырылган бүләкне алганда рәхмәт сүзен татарча сүз башлагансыз, әйме? Рәхмәт әйтеп башлагансыз. Әйе. Менә күбез яшерен батырын түгел, без русча белсәк кеше булабыз дип татар баласын өйрәтә бит инде, татар телен белү мәҗбүри түгел дип. Менә сез татар авылыннан чыккан, татарча өйрәнгән, бүген дә шул телегезне онытмагансыз. Сез фикерегез бу өлкәдә? Кумашы оламадымы сезгә татар телен белү? Зур кеше булганда. Юк, сез беләсез бит, үзенә күрә байлык. Мин
күпме чит илләрдә яшәсәм дә, Франциядә озак яшәдем, Кушма Штатларда. Ынтылырга мөмкинлек бар теленең, әйме, ынтырга. Әйе, ынтырга бар мөмкинлек. Ләкин минем үземә бик яхшы фонотека бар. Татар җырлары, татар пластинкалары белән. Шуннан соң үземнән күрә бай гына библиотека бар, китаплар татарча. Шундай төрле аралашу практикасы булмаса да, сез шул рәвештә татар телен камилләштерәсез, әйме? Әйе, ну, ул бит теге укыган кешегә аңлап, укыган кеше булгач, мин аңлап торам, үзенә күрә байлык. Һәм алар берсе икенчесенә комачаулык итмиләр, әйме? Юк. Шулай, дөнья. Менә сез китап уку дип әйттегез, тагын нәрсә кирәк кешегә менә? Бүген зур кеше булам дигән кешегә. Бер сүзне әйттегез, китап укырга тиеш. Китап укырга, фән белән аралашырга, ана ике сүз әйтеп булмый бит, аңлыйсыз инде. Яшәү рәвеше булырга тиеш, шулай әйтерме? Әгәр дә син бүген гаджетта гына утырасың икән, әлбәттә инде аннан нәрсә көтеп булмаячак. Әңгәмәбез азагына якынлашып киләбез. Хәзер Марсель Пруст сорауларына күчәбез сезнең белән. Гадәти, традицион булган. Сезнең үзегезнең төп сыйфатыгыз? Укырга. Ул аңлашылды, әйме? Сөйләшү барышында аңлашылды инде, әйме? Сез дусларыгызның кайсы сыйфатларын югары бәялисез? Нәрсә? Кешелекле булырга тиеш. Кешелекле. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә? Иң зур бәхет бу тормышта матур яшәргә, балаларга ярдәм итәргә, дуслар белән яшәргә. Шулай бит принципка җыела да шул. Шул бәхет була инде, әйме? Яраткан төсегез? Төс. Яраткан төс. Яшел. Яшел. Үзебез шәйме? Яраткан ризыгыз? Яраткан ризык. Матурхан етіп пішкен бұтқа. Матурхан етіп пішкен ит. Солай. Шунан яшелчәләр. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Иң сөймәгән нәрсә? Явызлык. Кешедән явызлык. Тормыш девизыгыз, Зинфир әфәнде? Ну, мин аны кайтарып әйтәм, укырга, җиңелгә, Казанда яраткан сүзләрне без булдырабыз. Рәхмәт бик зур. Алга таба да шулай иттереп, без булдырабыз дип, безне сөендереп яшәргә язсын. Безне гаҗәпләндереп яшәргә язсын. Сезгә рәхмәт. Бүгенге дөньяда могҗизалар безне торган саен ныграк гаҗәпләндерә. Һәм ул могҗизаларны бүгенге кунагыбыз химия фәннәре докторы, академик Зинфир Рәшит улы Исмәгыйлев шикелле галимнәребез тудыра. Кешелек дөньясын алга таба да бары тик шундый ачышларына куандырсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.